Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар каршына 17 февраль җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин Альмира Дәүләтова таныштырырмын. Безнең әлеге чыгарылышта Саба аграр клиенты WorldSkills ярышларына әзерләнә. Саба таңнары газетасы мөхәррире урынбасары Фәнил Мәүлетов 60 яшьлек юбилеен билгеләде. Узган якшәмбедә Россия чаңгы юлы 2017 ярышлары үтте. 15 февраль көнне Совет гаскәрләренең Афганстан җиреннән чыгуларына 28 ел тулды. Бу уңайдан безнең районда сугышчы интернационалистлар белән күп төрле очрашулар, бәйрәмнәр, кичәләр оештырыла. 15 февраль иртәсендә район хәрби комиссарияты каршында оешкан хәрби бердәмлек оешмасы әгъзалары Афган җирендә утлы бәрелешләрдә катнашучылар календар датаны искә алырга җыелдылар. Район җитәкчелеге исеменнән чыгыш ясаган Таһир Шәрәфиев алар белән горурлануын әйтте. Кызганыч, бу сафта елдан-ел сирәгәя. Бу очрашуның үз традицияләре дә бар. Алар бердәм рәвештә мәңгелек ут янына килделәр. Мәңгелек ут каршында чәчәкләр калдырганнан соң афганчылар 5 батыр якташыбыз истәлегенә торгызылган монументка да чәчәк салдылар. 2019 елда Казан шәһәрендә WorldSkills халыкара ярышлары үтәчәк. Республикабызда WorldSkills хәрәкәте үсеш алу мәктәп укучылары арасында һөнәри ориентация эшчәнлегенең системалы рәвештә оештырылуына, эшче һөнәрләрнең популярлашуына китерә. Алдагы материал Саба аграр клиентыннан әзерләнде. 2019 елда Казанда эшче һөнәрләре буенча бөтен дөнья чемпионаты үтәчәк һәм моңа зур әзерлек бара. Мәсәлән, 1-3 февраль көннәрендә WorldSkillsның Татарстан төбәк эшче һөнәрләре чемпионаты булды. Саба аграр клиентының 4-нче курс студенты Фирдус Гайнуллинга да әлеге чемпионатта катнашу бәхте елмая. Узган елның декабрь аенда 26 клиент арасында үткән сайлап алу этабында җиңгәннән соң алда торган чемпионатка әзерлек башлана. Әзерлек өчен исә ныклы база, заманча техника да кирәк. Чөнки чемпионатта нәкъ менә практикага аеруча зур әһәмият бирелә. Фирдус та һәр төр техниканы җентекләп өйрәнә. WorldSkills Казан шәһәрендә үтте инде. Февраль аенда бер атна булды ярыш. Анда безне сайлап алдылар башта. Ул безнең Сарманда үткән иде. Декабрь аенда икенче этапка үттек. Менә Казан чакырдылар шуннан соң. Фирдус чемпионатта авыл хуҗалыгы машиналарын эксплуатацияләү номинациясендә катнаша. 9 район вәкиле арасында барган бәйгене укытучысы Илназ Әхмәтвәлиев та игътибар белән күзәтә. Без бу ярыш 31-нән 4-сенә хәрлек дәвам итте. 31-се открытие, 3-се закрытие булды безнең. Шу ярышта булды 5 модуль. Беренчесе безнең John Deere тракторның капын көйләүләре, икенчесе оборотный плугның тагу, үзү һәм көйләүләре, МТЗ-12-21-нең система питания системы зажигания көйләү, Акрос 585 комбайнының жаткысын көйләү. Шу 5 модуль булды, шу 5 модульне көйләүләрен эшләп чыгасы иде. Саба аграр клиенты үз алдына зур бурычлар куеп эшли һәм ул көндәлек тормышка ашырыла, ди клиент директоры Закирҗан Бикмөхәммәтов. Җыеп бөтенесен әйтсәк, безнең көндәлек тормышыбыз шушы WorldSkills булырга тиеш инде. Без бөтен бер генә кешене түгел инде, бөтен колледжда кемнәр укый, алар бөтенесе дәгел шушы үзенең сайлап алган профессияләре буенча иң яхшылар булып чыгып китеп, тормышта эш урыннары тап, һәм үзләренең матур иттереп тормышларын коралар икән, семьяларын коралар икән. Менә шушы инде ул WorldSkillsның ахыргы нәтиҗәсе, һәр кешенең матур семьясы, матур балалары булып. Һәм инде безнең бийек галимебез Альберт Эйнштейн да әйткән бит инде, мәктәпнең иң беренче бурычы ул бөтен яктында булган шәхесләрне әзерләү, специалист әзерләү түгел дип әйткән. Һәм чыннан да безнең менә бу шәхесләр әзерләү бөтен яктында булган ул планга куелган һәм көндәлек тормышыбыз белән без эшебезне матур иттереп эшләргә тырышабыз. WorldSkills чемпионатының бездә үтүе эшче һөнәрләрен популярлаштыра һәм шул ук вакытта аларны әзерләүгә зур таләпләр дә куя.
Районыбыз яңалыклары белән таныштырубызны алга таба дәвам итәбез. 13 февраль көнне Тимершык авылында яшәүче Җамалиев Минхаҗетдин Җамали улы 90 яшьлек юбилеен каршы алды. Аны тәбрик итәргә Саба муниципаль районы башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Тахир Шәрәфиев, халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин, Тимершык авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев, балалары, оныклары һәм туганнары килгән иде. Тулырак Гөлназ Вахитова әзерләгән материалда. Юбиляр укымышлы бар яктан үрнәк гаиләдә дөньяга килә. Тимершык мәктәбендә 7 класс белем ала ул. Хезмәт юлын 1941 елда Кызыл таң колхозында комбайнда башлый. Бабай тегермән куласалары ясаган. 7 тегермән тоттым силидер. Я. Политик булган чөнне атаклы. Аннары сугыш атына миник Şoyanlara koyamıyorlar anılarına tutuğacı verdiler de milletim benim birinci okula da girmişim ya da mobilizasyon bile verdiler. Milletin jilenler uçuşçuya 7 klas okuyordum 7'de. Hani civarlar vurmak izlerge tak akıp pazara bir üzüm Manda oturup yürümezdim jibergenlerden biz oğa. Şunun şeylerin cüvete etililer kaldı indi. Benim eti soladan mutuysa koyup girmedi indi o. Yani şu işten şu puzudan ana bitirgeçliğe jiberdiler. Jüzünlerin uçuşça gelektim ben. Yüdün de buldum. Ana zavodga рабочий etib jiberdiler indi, spesialist bulgaçı. Анда шәдім. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән әйтем нәкъ менә Минхаҗетдин абыйга туры килә. Кулы белмәгән эше юганың, капка бизәкләре, берсеннән берсе матур комганнар, юынгычлар, улаклар ясау буенча ул дан тоткан кеше. Оста төзүче, җитез түбә ябучы да ул. Аны белгән кешеләр Минхаҗетдин абыйдан да булдыклы кеше юк. Түбә япканда да җырлап кына эшли иде дип искә алалар. Бер елны Мәскәү Кремле янында түбә япканда көннәр бик эссе торды. Мавзолейга кирип, суынып чыга идем мин дип, хәзер көлеп искә ала үзе. Тормыш иптәшем Миннегөл апа белән бик күркәм тормышта яшыялар. 6 балалары дөньяга аваз сала, бер кыз һәм 5 малай. 1952 елга улы Мансур кызганычка каршы вафат. 1959 елга Минне Рәшит 5 айлык вакытта үлеп китә. Улы Рафаил, Менәвир, Мөниб, кызы Алия әтисен сөендереп матур гомер юлы уза. Бүгенге көндә хатыны Миннегөл апа гына янәшәсендә юк. Ул да бакыйлыкка күчкән. Юбиляр бүгенге көндә төпчек улы Мөниб, килене Резидә тәрбиясендә яши. Әти үзәйтмеши ла все руки мастер инде. Комбайнар аннан мин өйрәндем инде жесанчик эшләренә бергәләп комбайнар ниләр ясадык тоже умывальниклар, башыклар шунда колайдан. Нәрсә, әйбәт кенә торабыз инде бергә. Юбилее белән котлап китә аласыз әтиегезне. Әти сиңа исәнлек, саулык, сәламәтлек, тагы йөзгә хатлы яшәргә сиңа ортмыйсы. Мин 2006 елда шушы семьяга әткәйнең төпчек малайына иптәш булып килдем инде. 12 ел шушында торабыз хәзер бергә. Бик әйбәт торабыз. Әткәй бик әйбәт кеше ул. Безнең өчен бик якын итте. Мин үзем төп Йосыф Аланнан. Аллага шөкер, бик тату, бик әйбәт яшибез. Шушы форсаттан файдаланып, әткәйне 90 яшьлек юбилее белән котлап китәсем килә. Әткәй сиңа бик зур рәхмәт. Бик әйбәт яшәдек. Тагы да шулай яшәргә язсын. 90 яшьлек юбилей бәйрәме уңайыннан мул табын әзерләнгән. Балалары, оныклары, кияү киленнәре, бер туганы Нәҗметдин, Вакиф, Әмир абый, сеңелләре Дамира һәм Әлфия апалар барысы да Минхаҗетдин абыйны бәйрәме белән котлады. Аллага шөкер, менә әти исән булгач, шушы төп өебезгә кайтып йөрибез. Аллага шөкер, исән сау торсын, исән сау яшәсен. Әти бик эшчән тырыш кеше инде ул. Миңа яшьтән белән әле бер кем дә юк авылда. Шунда приемник килеп, ни белән эшли торган. Алюминий зур ниле,
школынан біткен келейін. Телевизор біздің ауылда екінші кіші болды енді. Екінші кіші, сондай нелер білән қызықсыңаш. Екінші кіші болып алдық ауылда телевизор. Ondan sonra bana kalkuzda motor bilen işleri utlar. Еңбән işi şunda işledi indi. Biz şunda düşüp, netip, şunda yürgendiler indi bağlar. Ondan sonra Samawar barına düşse de etige getirirler ya, samgan barına düşse de etige getirirler ya. Ondan sonra Sivel'de işledi. Şu avul Sivel'inde ateistayını 8 yıl bana bir şavuluna abis pişi ettirdi. Telefon, radyo bilen, kıvatta oğaş neler indi, ova kışkını. Bittiriş, biz şundan qarab, örnek alıp, sen bulup istegin de. Dövetini bik yaratабыз, bik hürmet etәбез, кайтып беребез кичкенәдән монда. Дөнибездә бик безнең пөхтә бик унган кичкенәдән без монда гел каникулга кайтадырык сеңлекәш белән. Дöвети бер качанда безгә авыр сүз әйтмәде. Кайткан саен безне яратып, бергә утырып, сөйләшеп, хәзер дә Аллага шөкер балалар белән кайтабыз. Күрешәбез. Аллага шөкер, менә шушы 90 яшенә хәтле җиткәч, без бик горурланабыз аның белән. Минхаҗетдин абый лаеклы ялга киномеханик булып эшләп чыга. Картлыкка, җилләрдә җитез булган ир-егетләрдә бирешә икән. Күңел белән ул үткән елларга кайтып килә, хатирәләрне яңарта, радио тыңлый, телевизор карый, гәзит тә укый икән әле үзе. Бар яңалыктан да хәбәрдар булырга тырыша. 7 оныгы, 10 оныкчыгы, туганнары, балалары һәр вакыт хәлен белешеп тора. Үткән еллар инде артта калган, алдагысы куанычлы булсын дип тели ул. Фәнил Мәүлетов исемен районыбызда белмәгән кеше сирәктер, чөнки җирле матбугатта аның язмалары даими урын алып, халык тарафыннан яратып укыла. Иҗат иткән шигырьләре көн кадагына әверелгән темаларны үз эченә ала. Ул үткен телле, тирән фикерле журналист. Үз эшенең остасы, барлык гомерен шушы хезмәткә багышлаган хезмәттәшебез Саба таңнары газетасы мөхәррире урынбасары, шагыйрь Фәнил Мәүлетов күптән түгел үзенең 60 яшьлек юбилеен билгеләде. Тулырак Әлфия Мөбаракова материалында. Фәнил Мәүлетов менә 35 ел инде һәр көн бер хезмәт урынына, район газетасы редакциясына ашыга. Хезмәттәшләреннән алданрак килү, газетаның беренче битенә иң тәҗил һәм иң соңгы хәбәрләрне язып бирү аңа йөкләнгән. Фәнил Фәхим улы шушы еллар эчендә күпме хәбәр, мәкалә, очерк, хикәя, шигырь язды икән. Монысын санаучы юк. Ә менә аның һәр язмасын газета укучылар йотлыгып укый. Килештереп тә, укырга җайлы итеп тә яза ул. Шын кыйып куйган журналист. Район газетасында эшли үзенә 60 яшь тулганын да сизми калды. Шуңа күрә мәңге яшь Мәүлетов диләр аның турында. Хезмәттәшләре белән эшкерсез аралашу, авыл хәбәрчеләренең йөзләгән гозерләрен үтәү, төрле министрлыклар үткәргән конкурсларда катнашу, буларның барысына да җитешә ул. Шушы көннәрдә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Саба таңнары газетасы мөхәррире урынбасары, журналист, шагыйрь Фәнил Мәүлетовның 60 яшьлек юбилее уңаеннан Измә авыл мәдәният йортында зур бәйрәм чарасы үтте. Тамаша залына авылдашлары да, күрше авыллардан тамашачылар да, хезмәттәшләре, дус туганнары да җыелган иде. Күңелләрдә изге матур хисләр сүздә юк. Бүген безнең коллегабыз Мәүлетов Фәнил Фәхим улының матур юбилеена җыйналдылар. Һәм күрәсез, зал тудырып халык килгән. Үзебез коллектив белән барчабыз да монда килдек. Туган авылында аны шулай итеп зурлап чакырганнар икән. Без инде беренче читтә кала алмыйбыз. Без аны чын күңелдән шушы матур бәйрәме белән, туган көне белән тәбрик итәбез. Исәнлек булсын, тазалык, саулык булсын. Һәм бергә озын-озак итеп әле эшләргә язсын. Фәнил үз тырышлыгы белән университет бетерде. Аннан соң менә гомере буе бер урында редакциядә эшләде, шигырьләр язды. Гомумән алганда Фәнил минем горурлыгым ул. Булдырды. Авылыбызның шагыйрь улы ул, мәктәбебезнең горурлыгы ул. Фәнил мәктәпнең генә түгел, районның да горурлыгына әверелде. Аның менә ничә еллар буе район газетасын чыгаруда керткән өлеше бәхәссез. Алай гына да түгел. Башлап язучыларга, шигырь иҗат итүчеләргә беренче күнекмәләрне дә Фәнил өйрәтте. Мәгънәле фикерләре,
шулай ук тәнкыйтьләре белән, мактаулары белән һәрвакыт ярдәм итеп килде. Ул шул кадәр менә үзенең эчкерсез булуы, үзенең самими булуы белән һәр кешене сокландыра дип уйлыйм мин. Мәдәният йорты сәхнәсендә Фәнил Фәхим улы турында күпме җылы сүзләр яңгырады. Туган ягын, аның гүзәллеген, кешеләр язмышын, күңел хисен, мәхәббәт көчен аңлый белүче генә киң кырлы журналист була ала. Әнә, мәктәпне тамамлаганга ничә еллар вакыт үтсә дә, сабакташлары матур фикердә торалар аның турында. Бик тырыш, бик уңган малай иде, уку алдынгысы булды. Аның белән бергәләп Казанга пионерлар съездларына барып йөрдек. Һәр вакыт түгел, бер кайчан соңга калмас, бер кайчан дәресне калдырмас. Һәм менә үзенең хыялында тормышка ашты бит инде гомер буе халык белән аралашып, халыкның күңелен күреп, һәр кешегә үзенең подходын табып, бу бөтен кешегә дә бирелми. Мин Фәнилгә сәламәтлек телим. 60 яшькә җитү бик зур бәхет. Әле йөрәге һаман да 18-дә киеп типсен дип телисем килә. Фәнил Мәүлитовны тәбрикләргә килгән Саба таңнары газетасы коллективы, мөхәррир Рөстәм Исмәгыйлов юбилейга Татмедиа ачык акционерлык җәмгыятенең мактау грамотасын тапшырды. Ә Фәрида Вилданова юбилейга багышлап үзе язган шигырьләрне укыды. Фәнил абый, синең гомер якты тормыш өлгесе. Шын ир-ат яшәешенең үрнәге син, өлгесе. Гаиләгә улы таяныч, кимгәдер ипле туган. Безгә үрнәк хезмәттәшсең, хөрмәткә ия булган. Сиңа карап сокланабыз, синдәй талантлар сирәк. Илһам ташып торсын өчен эзмәдә туу кирәк. Героебыз шигырьләр яза дидек. Алай гына түгел, композиторлар да аның шигырьләренә көйләр язалар, җырлар барлыкка килә. Рөстәм Зарипов Фәнилне тәбрикләргә баянын күтәреп Шәмәрдәннән үк килеп җиткән. Күргән сайын башка бернең күрмим күзләрен, үзем генә беләм яшерен сөю, хәлләренә ишек үзгәрен. Әле һаман синең күргән сайын башым тоям җылысы, элеккечә nazlı yamayası, senin işeğimde bulsunsın. Evet düşer, nazlı yamayası, senin işeğimde bulsunsın. Сәхнәдә җыр агыла. Юбилейр турында күпме истәлекләр сөйләнә. Аз да түгел, күп тә түгел, 35 ел гомерен район газетасына багышлаган үткен каләм иясе журналист Фәнил Мәүлитов язган җырлар колакны иркәләп әле озак яңгырар. Ә без аңа иҗат ялкыны һәм сәламәтлек телибез. Февраль айы башында Гашыклар көне уңайыннан Саба таңнары газетасы сайты фотоконкурс игълан иткән иде. Конкурс шартлары буенча катнашучылар туйларында төшкән кызыклы күңелле мизгелләрне сүрәтләүче фотолар җибәрергә тиеш иде.
Конкурска барлыгы 11 фото килгән. 13 февраль көнне генератор случайных чисел программасы ярдәмендә исә җиңүчене ачыклаганнар. Бәхет Собада яшәүче Зәлия һәм Рөстәм Сиддыйковларга елмайган. 14 февраль көнне Сиддыйковларны редакциягә чакырып бүләкләделәр. Бүләкләре дә шәп, бәйгенең спонсорыннан тәмле матур торт. Белгәнебезчә, сайтыбызда Гашыклар көне уңаеннан бәйге игълан иткән идек. Менә бүген шушы бәйгегә нәтиҗә ясарга килдек. Бәйгенең тәртибе шулай иде. Һәрберебез үзебезнең туй фотоларыннан күңелле мизгелләрне сайтка җибәрергә электрон форматта һәм инде автомат рәвештә аны конкурс нәтиҗәләрен ясап, автомат рәвештә җиңүчене билгеләп, безнең спонсорыбыз булган шушы тортларны җитештерүчеләрнең күчтәнәчен аларга җиткерү иде. Менә күрәбез, бүген без җиңүчеләр белән бирдә рөхсәт итегез аларга шушы тортны тапшырып үтәргә һәм инде иң изге теләкләребезне җиткереп калырга. Рәхим итегез. Бәхетле булыгыз, саулык, сәламәтлек, тигезлек, тынычлык теләп калабыз сезгә. Мондый конкурсларда беренче катнашуыбыз, җиңүебезгә бик шатбыз. Бүген мәхәббәт җимешебез Сәидәгә нәкъ 40 көн булды. Өстәвенә әнием Әнисәнең дә туган көне. Гаиләбез белән түгәрәкләшкәч, рәхәтләнеп торт белән чәй эчәчәкбез бүген ди Рөстәм Сиддыйков. Кешеләрнең үзенең мәхәббәт тарихы. Аны сөйләп китсәң, дөресрәк әйтсәң, рыцарьларча булды. Мен яклап чыктым да, шуннан танышып киттек инде. Кайда булды бу вакыйга? Бу вакыйга Собада булды, эш урында. Мин аны күрдем дә гашык булдым. Бик матур, күркәм кыз. Мин моны гомер буе эзләдем. Мин Казанда яшәйм, ул мине Собага кайтарды инде менә. Шулай итеп, мин аның өчен Собага кайттым. Бик ни кеше, терәкле кеше, гел поддерживает. Миңа кыз бүләк итте ул, мин өчен бик шат. Бик канәгатьмен хатын белән. Аллаһка шөкер. Мин аны бик зур эзләдем. Узган атнада Шәмәрдән лицейында ТССРның 100 еллыгын каршылап тарихи дәверләр, шәхесләр һәм гамәлләр дигән чара узды. Әлеге чарадан безнең материал. Син илеңнең патриотымы? Татарстанның тарихы белән яхшы танышмы син? Аның турында күп беләсеңме? Әлеге сорауларга җавапларны Шәмәрдән лицейның 10нчы сыйныф укучылары 2 командага бүленеп үзләрендә тикшереп карады. Республика күләмендә үтүче кадровый резерв проектының катнашучы Кристина Фазлыева югары сыйныф укучыларының әлеге өлкәдәге белемнәрен барлады. Целью данного мероприятия было позитивное историческое патриотическое воспитание. Также это то, что у молодежи села Шамардан появляется культурный интерес к истории нашей республики. Тренинг рәвешендәге барган әлеге чара 3 этаптан торды. Беренче турда укучылар Татарстан символларын әйтеп чыктылар. Икенче тур Татарстанда булган вакыйгаларны хронологик тәртиптә урнаштыруга корылган булса, өченче этапта танылган кешеләрнең исемнәре һәм нәрсә белән дан тотулары турында булды. Батырлар командасы Мурзилка командасын 35-кә 32 исәбенә җиңде. Ахырдан укучылар үзләренең фикерләре белән уртаклашты. Бу чарадан нинди файдалы мәгълүматлар алулары турында әйтте. Катнашучыларга грамоталар тапшырылды. Балалар иҗат үзәге базасында традицияга кергән һәр ел сайын отряд айдаманнары арасында үткәрелә торган иң шәп айдаман 2017 республика күләм конкурсының муниципаль этабы булып узды. Укучылар үзләренең тырышлыкларын, айдаман булуының осталыгын күрсәттеләр. Чираттагы сюжетка күз салыйк. Иң шәп айдаман конкурсының максаты булып укучылар арасында отряд айдаманнары эшчәнлеген формалаштыру, балалар оешмаларына көчле лидерлар тәрбияләү тора. Конкурсның сайлап алу этабында барлыгы 21 мәктәптән айдаманнар үзләренең эшләрен тәкъдим иткән. Сайлап алу турының нәтиҗәләреннән чыгып, бәйгенең муниципаль этабына 9 мәктәптән айдаманнар чакырылган. Әлеге конкурс безнең уздырыла хәзер инде 10 еллаптыр. Аның 2005 елдан бирле ялгышмасам, моның максаты булып укучылар арасында яшь айдаманнарны тәрбияләү, аларны киләчәк тормышка айдаман буларак озату булып тора, лидерларны барлау булып тора. Финалга үтүчләрне без туплап алдык алардан папка, анкеталар җыеп алдык алардан. Алар презентациялар әзерләделәр, эссе яздылар менә. Пионерийның 95 еллыгы билгеләп үтәчәк быел май аенда, шул уңайдан. Һәм инде үзләре ясаган сценарий ярдәмендә сайлап алдык.
Конкурс 3 турда үткәрелде. Бәйге барышында катнашучылар иҗади формада үз шәхси осталык сыйфатларын күрсәттеләр. Төрле ситуациялардан чыгып, уртак тел таба белү, фикер тәкъдимнәр җиткерә алу, оештыручы лидерлык сыйфатларын чагылдырдылар. Менә мәсәлән, Түбән Шытсу төп мәктәбеннән Нияз Нургалиев 2 ел әйдәман ролен үти. Директорыбыз тәкъдим иткәч, бик теләп ризалашты. Балалар белән төрле конкурслар, флешмоблар үткәрәбез ди ул. Визит карточкасы дигән турда да Нияз балалар белән кызыклы формада таныштыру оештырган. Гармонда уйна осталыгын күрсәтте. Балалар белән аша уйнау үзе бер кызыгай бер дисәң дә була инде. Аларның безнең дә шундый чаклар булгандыр, бәләкәй чаклар булды бит инде. Аларның да шундый кызык күңелле итеп үткәртерәсе килә аларның бәләкәй чакларын. Конкурсның нәтиҗәләренә килгәндә, беренче урында Эзмә урта мәктәбеннән Әдилә Галиева. Шулай ук икенче, өченче урыннар һәм төрле номинациядә җиңгән укучылар да бүләкләнде. Җиңүче әйдәман Казанда үтәчәк, республика этабында катнашачак. Балалар бакчаларында тәрбия һәм белем бирү үз югарлыгында куелган. Бойлар сабасындагы шатлык балалар бакчасында безнең иҗат төркемедә булып кайтты. Безнең балалар бакчасы 1932 елда барлыкка килгән. Һәм инде менә быел 2017 көзенә Алла бирсә 85 еллык тарихыбыз була. Бүген көндә балалар бакчасында 6 группа эшли. Шушы 6 группада 154 бала тәрбияләнә. Аларга 36 хезмәткәр хезмәт күрсәтә һәм шуларның 15-е югары белемле педагоглар. Безнең максатыбыз балаларны бүгенге заман таләпләренә җавап бирерлек итеп, шәхес итеп тәрбияләү һәм инде шуның өчен бүгенге көндә ФГОС таләпләренә җавап бирә торган программа нигезендә балаларга тәрбия бирәбез. Шатлык балалар бакчасында булганда биредәге чисталыкка, пөхтәлеккә исең китәрлек. Син үзеңне биредә җәннәт бакчасында кебек хис итәсең. Төрле шөгыльләргә килгәндә, алар чын артистлар. Мин Шатлык балалар бакчасына 2015 елны килеп эшли башладым. Менә 2нче елым китте. Балалар бик сәләтле, музыка шөгыльләренә бик теләп йөриләр. Алар белән эшләү бик күңелле икәнен аңладым. Иң мөһиме балалар сәламәт булсыннар. Бакчаны яратсыннар һәм бигрәк тә инде музыканы яратсыннар. Бакчада балаларга тәрбия һәм белем бирү үз югарылыгында куелган. Иҗади сәнгать өлкәсенә зур игътибар бирелә. Татар халкының милли гореф-гадәтләрен онытмау, аларны балалар күңеленә сеңдереп калдыру, халкыбызның җырларын, биюләрен белеп үссеннәр дип, төрле театральләштерелгән тамашалар өйрәтелә. Мәсәлән, аулак үй күренешен алыйк. Балалар биредә шигырьләр сөйлиләр, җырлар башкаралар. Йөзек салышлы, уеннарын бик яратып башкаралар. Гармон тавышы, тальян, саратский гармон һәм баян кебек уен коралларына мәхәббәт шушында тәрбияләнә. Балаларның сәламәтлеген үстерү ныгыту буенча даими эш алып барыла. Көн саен иртәнге гимнастика һәм атнага 3 тапкыр физкультура шөгыле, шуның берсе саф һавада үткәрелә. Үзебезнең эшчәнлектә заманча технологияларны киң кулланып эшлибез. Физик тәрбия буенча сәламәт булык түгәрәк эшләп килә. Без шунда балалар белән степ платформалары белән шөгыльләнәбез. Көн дәвамында хәрәкәтле уеннар аша балаларның хәрәкәтлеген, активлыгын үстереләбез. Шатлыкта балаларга физик культура шөгыльләре үз югарылыгында куелган. Күнегүләрне һәр бала чын күңелдән яратып башкара. Спорт формаларының бер төрле булуы, дәртле музыка астында стемп аэробика белән шөгыльләнүчеләрнең әзерлекле булуы, булар барысы да сөендерә әлбәттә. Хәзер йомры икмәк дип аталган бәйрәм чарасыннан бер күренеш карап узыйк. Бырам-бырам заманда яшәгән булганды әби белән бабай. Бабакай мола капкалары.
Безнең Шатлык балалар бакчасында тәрбия һәм белем бирү эшчәнлеге федераль дәүләт белем бирү стандартларының 5 өлкәсенә таянып алып барыла. Бу инде физик тәрбия, танып белү эшчәнлеге, социаль коммуникатив эшчәнлек, физик тәрбия, танып белү эшчәнлеге, сөйләм телен үстерү һәм иҗади сәнгать өлкәсе. Бигрәк тә иҗади сәнгать өлкәсенә зур игътибар бирәбез. Балалар белән театр эшчәнлеген үстерәбез, җыр, биюгә күп игътибар бирәбез. Шатлык балалар бакчасы елның-елында республикада үткәрелгән төрле чара конкурсларда катнашып килә. Алар Каюм Насыри исемендәге премия лауреатлары. Республикада уздырылган иң яхшы балалар бакчасы конкурсында җиңеп 1 миллион грант оттылар. Шатлыкта әнә шулай шатланып, куанып яшиләр. Узган якшәмбедә Россия һәм Татарстан күләмендә чаңгычыларга масса күләм стартлар бирелде. Бу спорт чарасыннан собалар да читтә калмады билгеле. Россия чаңгы юлы 2017гә барлыгы 4000гә якын райондашыбыз кушылды. 11 февраль көнне авыл җирлекләрендә ярышсалар, 12сендә узышлар бойлар сабасында булды. Тулырак без әзерләгән хәбәрдә. Якшәмбе көнне Сабаның үзәк чаңгы трассасы менә шулай гөрләп торды. Кемнәр генә юк монда. Бакчага йөрүче кичкенә малайлар, кызлар, аларның әти-әниләре, укучылар, укытучылар, оешма предприятие хезмәткәрләре, җитәкчеләр. Хәтта Теләчедән дә 2 катнашучы бар. Барлыгы 869 кеше чаңгыга баскан. Иң тәүге старт нәниләргә бирелде. Алар 200 метр арада узышты. Малайлар кызларның барысында бүләкләр белән көтеп тордылар. Алга таба 1-6 сыйныф укучылары 1 километр араны чаңгыда шуып үтте. Алар арасында Сабадан Сабина Хабирова, Измәдән Азат Савин беренчелекне яулады. 7-11 сыйныфлар арасында 3 километр араны йөгереп үтеп, Сатыштан Рамиля Сәүбанова, Сабадан Зөлфәт Вахитов беренчелеккә чыкты. 18 яшьтән өлкәнрәкләр дә 3 километр араны узды. Беренче урында Сабадан Олеся Хабирова һәм Илшат Җилханшин. ВИП узышта 3 километр араны кулачлап Сабагар җитәкчесе Фәрит Нигъмәтҗанов һәм гимназия директоры Ойгөл Ханафиева җиңүче булды. Беренче эшлектәге призерларга грамота белән бергә быелгы ярышларның истәлек бүләге Чаңгы юлы 2017 дип язылган спорт башлыклары да бирелде. Авыл районнары арасында 14-нче сәламәтлек спартакиадасының республика ярышлары үтте. Тулырак алдагы материалда.
10-12 fevral günlərində boylar sobasında yarışlar görüldü. Yarışlarını oşu tantanasında Soba munitsipal rayonu başlığı Reis Minnixanov qatnaşdı. Yarışlarda Tataristanның 17 rayonundan 21 oila o'z kuchlarini sınadı. Birinchi kunni sho'ng'ida uzishu ham dartsa yarışları, ikkinchi kunni qatnash estafeta bo'lib o'tdi. Jinguvchilar Soba rayonundan Mubarakovlar, Fathirahmanovlar, Qo'ybishdan Grigoryevlar, Orsha rayonundan Diyarovlar oilalari. Yarışlarni yobuq tantanasında Soba rayoni boshqarma komiteti yetakchisi o'rinbosari Tohir Sharafiyev qatnashdi. Barliq jinguvchilar, prizerlar ham shu hisobdan qatnashuvchilar Soba rayonining o'qshalata bo'lagina loyiq bo'ldilar. Shunday o'q jinguvchilar ham prizerlar, gramota, medallar ham Tatariston Respublikasining o'ng'osh fizkultura sport jamg'iyati kuboklari bilan bo'laklandilar. Javobligi sheklangan Lukos Soba jamg'iyatida qatnashuvchilar uchun maxsus prizlar topshirdi. Bugun sizga yetkazasi yangiliklar shular edi. Biz sizning bilan sog'lashamiz. Soba to'lqinlari televideniyasi o'z ishini olg'a taba davom etadi. Bizdan ayrilmag'iz. Сим-карты, Мегафон, МТС, Билайн. И не звони мне больше. Первый раз в незнакомом городе? Срочно нужна новая сим-карта? Хотите подарить не только новый телефон, но и новый номер? А вы уверены, что покупка сим-карт без оформления договора является безопасной? При покупке сим-карты без оформления договора вы не застрахованы от бесконтрольного списания денежных средств. Закрытие вашего счета в любой момент. Отсутствие возможности смены тарифа и оператора. И до вас эту карту могли использовать в противоправных действиях. Всегда покупайте сим-карты в официальных салонах связи. Оформление договора занимает всего пару минут. Договор с оператором связи – ваша защита и безопасность. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом Госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом Госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам также с помощью мобильного приложения. Часто реклама кредитов и займов выглядит очень заманчиво, но она не всегда бывает честной, потому что недобросовестные рекламодатели могут умалчивать о скрытых комиссиях, процентных ставках и гарантиях. ФАС предупреждает, вводящая в заблуждение реклама противозаконна. До сих пор ходите на почту или в банк, чтобы оплатить услуги ЖКХ? Воспользуйтесь мобильным приложением Госуслуг Татарстана. Вводите данные счетчиков, оплачивайте услуги ЖКХ без комиссии, настройте автоплатеж и другие сервисы. Экономьте время и деньги. Быстро оплачивайте электронные услуги через мобильное приложение и портал Госуслуг Татарстана. Современные дети пользуются мобильными телефонами не только для того, чтобы звонить и писать СМС. Игры, фотографии, поиск и получение информации. И как все родители, мы переживаем и волнуемся за своих детей. А нашим родителям, конечно, нужен телефон, чтобы совершать звонки и писать СМС. Они не играют в игры, но иногда с их телефонами происходит странное. И в самый неподходящий момент наши близкие могут оказаться без связи. Абонент временно заблокирован. Сумма на вашем счете недостаточна для совершения исходящих вызовов.
Привет, бабушка, привет, дедушка. А вот и девочки, а мы вас заждались. А что такое контент-услуги? Контент-услуги – это платные подписки на различную информацию, курсы валют, погоду, полезные советы и многое другое. Если вы хотите контролировать расходы на мобильную связь, обратитесь в любой салон вашего оператора и разделите счет. Платите отдельно за услуги связи и отдельно за контент-услуги. Разные договоры на мобильную связь и контент-услуги – защита вашего бюджета. Вы контролируете ваш телефон, а не наоборот. Qaraydi, qulni gazetini ochtirib olib tuzgan bitinda. Garaj tizilmagan kreditni to'lashtirga kerak. Zarmizda рассрочкага ishlar bek, o'zlari kelib ishlar, unashtirib ketalar. Ayda, olib olaysa. Alıyorsanız sizin zarınız tanıyın. Үйің емлі, тұрмыш жайлы, Зармустан жиһаз алсаң. Достым, бір де алданмассың, Зармусқа заказ бирсең. Зармус мебель фабрикасы заманча, зауыклы, сіз тілегенше жиһаз ясый. Бізде хәзер 15%-ка кадәр ташламалар. Шулай ук 2 елга кадәр кредитка бирү, яки 4 айга кичектереп түләү мөмкинлеге бар. Матурлыкны үз күзегез белән күрәсегез килсә, Зармус кибетенә килегез. Биредә киң ассортиментта бүлмә ишекләре һәм аркалар да бар. Безнең адрес: Байлар Сабасы, Төзүчеләр урамы, 7-йөр. Телефон номерлары 25 000. Зармус. Не теряйте нас там, где ездят машины.